Менә шушы бәхетле мизгелләрен көтеп, һәм бер нигә дә карамастан ышанычын югалтмаучылар өчен чираттагы җырым. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Мөдәррис Газетдиновкия, Халисә Мөдәррисова сүзләре: мин көтәрмен. Күкләремне тилеп яшын үтсә, күкрә усса минем таңымнан, ярдәм кирәк, коткар мине диен, мин чакырмам, сине чакырмам, тик яшеннәр үтеп кояш чыкса, көтәрмен сине, көтәрмен. Өметемне җайгыр итәргә, мин көтәрмен сине, көтәрмен. Көз килгәндә, моңсу көннәрендә, шатлык кояш китсә яныңына, җил туздырган буш бакчам ачыгы, мин чакырмам сине, чакырмам, тик күңелдән генә төнге күкне, күзләреңә сине көтәрмен сине, көтәрмен. Өстәлемә соңгы гөлләр җыя, мин көтәрмен сине, көтәрмен. Тәрәзәмне боз катламы күмсә, җилләр үтсә тиеп янымнан, салкыннардан мине арала ди, мин чакырмам сине, чакырмам, илмәс булсаң сиңа сизелермен дә. Мин көтәрмен сине, көтәрмен. Тәнем белән тәрәс бозыларча, мин көтәрмен сине, көтәрмен. Мин барыбер сине көтәрмен. Рахмәт, Зөлфия.